Şükür Xuday bağın bizini bir bor şu günlerine jittirdin Müslüm insanların küngeline İzgeliklerine indirdin Yana yıllar Utağımı rağım suday Yerdeminen şefkatinen Taşlama bizi Xuday Bu dünyada benim için bek yakın bulgan sevgili kişilerim. Bugün yanlarımda oturganlar, nindidir sebep arkalı kile almaganlarıgızda, ama hemmeniz benim için bek kadirli yakınlarım. Sizning için yazam bu rahmet hatım. Dip başlagan әлеге yazmani Aliyeva ovulunda g'imir kechirishi hurmatli millatdoshimiz Zihra Zakariya qizi Abdurahmanova. Шул qadar ko'nglimda to'lqinlanu, shodlik, ham shul vaqtda shumli qo'rquvli bo'lgan baxtli o'y kechirishlari o'yni. Tunda o'ylab yotgan bor so'zlarimni da bir tiyinga jiyib sizga yetkazim kelar. Ular shul qadar ko'p. Алар шул кадәр төрле, һәм үз уйларымда үзем генә шуалмыйм дип торам. 1967 елны Неверкино районы Карнавар авылында мәрхүмә әнием Алия, әтием Закарияның 4нче балалары булып, кышкы салкын көнне җылытып, якты дөньяга туганмын. Бу мизгелләр хәтеремдә булмаса да, 3 өлкән абыларым Зиннур, Марат, Булаттан соң шуннан да көтүп алынган кыз бала булуымны сиземләп үстем. 4 малай арасында үзем дә шук, шаян, бар эшкә дә өйрәнеп үскән кыз балага әверелдем. Әткәемнең мине яратуы күзләреннән, йөзләреннән укыла иде. Шул кадәр ягымлы карашы, кызым дип үлеп яратып дәшүе генә ни торасың иде. Кызганышка каршы, миңа бары 30 яшь вакытымда әтием мәңгелеккә китеп барды. Бу олы кайгыдан араланып та җитә алмадым. 8 елдан соң әнием дә үлеп, тулы ятим балага әйләндем мин. Ике канатым да, сынык булган кош сыман очсам да әлеге авыр тормышта сынмаска, сыгылмаска сез ярдәм иттегез якыннарым. 36 ел элек, шушы гыйнвар айында Туган көнне төнлә мин килен булып Алиева авылы егете сөйгәнем Әбдергә кияүгә чыктым. 19 яшьлек, бер ни аңламаган кыз бала тулаем шит авылга, шит кешеләр янына эләксәм дә, гомердә бу хисләрне кичермәдем. Буранлы, карлы кыш төне миңа гомерлек бәхет бүләк итте. Күз алдыгызга гына китерегез әле. Үзем дә бер ни аңламаган кыз бала килен булдым. Шул чак кайнанам Рәфика Исмаиловна да бит шәшәк атып тора торган 39 яшьлек яшь хатын гына иде. Әмма шул яшендә генә булса да, ул олы һәм тирән тәҗрибәле, нык хылыклы, барчасын да аңлап, башларыннан олы кайгылар кичергән кеше иде инде. Бары 38 яшендә ул пар канатын кайнатамны югалтып тол калган. 3 баласын күкрәгенә кысып, теш тырнагы белән тырмашып, аларны чын кешеләр итеп үстерергә ашыккан. Сез ышанасызмы? Була торгандыр ул кайнаналарда. Әмма минем кайнанам ул үз әнием урынына калган, олы хәрефтән әнигә әйләнде. Без аның белән бар серләрне дә уртак бүлеп яшәдек. Һәрбер эшкә дә ул мине өйрәтергә ашыкты. Гаиләдә булган мөнәсәбәтләрне, авыр һәм шатлыклы көннәрне дә шиддатларга чыгармаска өйрәтте. Шунда гына бәхетең өеңдә яшәр диде. Аның шушы алтын сүзләрен һәр вакыт исемдә тотып гомер кичерәм. Аллага шөкер. Бүген дә мин әни белән бик матур мөнәсәбәттә. Кыз һәм әни буларак яшим. Әле генә ул 75 яшьлек юбилеен каршылады. Мин Худайдан берне генә сорыйм. Раббым, гомерләрен аның саулыклы, тулы иманлы итеп, озын гына булып җитештер. Ул янәшәбездә булган чакта без дә бик бәхетле булып торабыз.
Шушы берничә генә минут эчендә гомеремнең берәр битен актардым. Ә хәзер янәдән артка кайтам. Әнинең 40 яшьлек юбилеена бүләк итеп, оныгы Алисәне якты дөньяга китердек. Белсәгез генә иде соң, ни кадәр мин татлы хисләр кичердем шул чак. Күкрәгемә кыскан баланың беренче авазы һаман да колагымда шыңлый. Алисәбез олы сөенешебез, шатлыгыбыз булды. Мине әтием яраткан сыман ук, аны да әтисе шашып яратты. Бәхетеннән күкләргә чәйде. Көн арты көннәр узып, ул да әкрен генә үсеп барганда, гаиләбезне икеләтә бәхетле кылып, нәсел дәвамчыбыз, олы горурлыгыбыз булган шатлыгыбыз, улыбыз Әнвәр дә дөньяга килде. Гомерләрнең узганын балаларыбыз, татлы алмаларыбыз үсеп җитеп, үз гаиләләрен корганда гына тоя башладык. Кызларда кышлар язмышлары. Алисәбез сөйгән ярын табып, үз оясын булдырды. Яраткан киявебез белән, балдан татлырак булган оныкларым Расул белән Радигымны бүләк итте. Үзебездән читтә торганга күңелем сыса да, еш кына күрешеп, аралашып торгач, аларның бәхетләрен сизгәч, тынычланабыз. Худайга мең керле шөкер, киявебез дә иң әйбәтләреннән булды. Гаиләсе өчен тырышып, һәр вакыт кызыбызны яратып, оныкларыбыз өчен үлеп яши. Безгә карата да ул бик ихтибарлы һәм ихтирамлы. Шуңа күрә без дә аны бик яратабыз. Инде төпчегебез турында аерым берничә сүз әйтәм. Өйләнер вакыты җиткәч, яшь кеше бәлки шәһәргә китү уйлары белән дә янгандыр. Әмма сөекле киленем Риммамны алганда ук без аларга үз яныбызда торыгыз дигән сорау белән мөрәҗәгать иттек. Кире какмадылар. Шөкер, бер авыздан булып, бер-беребезне һәр вакыт аңлап, тыңлап кына гомер итәбез. Риммада үзенә охшап, бик тырыш, акыллы, уңган булып чыкты. Җилдертеп үзе машинада йөри. Эшендә дә аны яратып хөрмәтлиләр. Улымны да бәхетле итә алды. Шуңа аңа да шиксез рәхмәтле мин. Ә инде татлы оныгым, күз карам, Айгөл чигыбыз, барыбызның да юанышы, яшәр өчен өндәп тора торган олы бер бәхет тиере. Раббыма мең килле шөкер дип, әлхәмдүлилләһ дип балаларымның яшәешләренә, эшләренә күзләр тимәсен дип дуга кылам. Минем сезгә куйган әтиегез белән тырышлыгым бушка узмаган. Йөзләребезгә кызыллык китермичә бүгенге көндә яшисез. Алда да бу шулай булсын. Аерым сүзләрен бер туган абыйларымнан соң бәхет буларак бүләк ителгән килендәшем Венера, кайын сеңелем Халидәгә һәм кайын энем Иршатка да бүген. Бер туганнарым булып, һәр вакыт мине аңлап, тыңлап, гел ярдәм итәргә ашыгып торганыгыз өчен олы рәхмәт сезгә. Тормышта бит юллар тигез генә булмый. Тау астына төшеп, еш кына тау башына да менергә туры килә. Һәр авырлыкта да сез минем олы таянычым идегез. Бәлки, булгандыр бер-беребезне рәнҗеткән мизгелләребездә, әмма гомердә ачы тотып, бер-беребезне әрләп, начарлап йөргән вакытлар булмады. Шунысы өчен рәхмәт сезгә. Гомер барышларыгызда бер генә дә авырлыклар күрмәгез. Һәр вакыт Аллаһ Тәгалә ярдәмендә булыгыз. Мин бик сезне яратам. Бик хөрмәт итәм. Рәхмәт бар булганыгыз өчен. Шушы бар сүзләрем азагына җиткәч, аерым бер нокта булып, сөекле тормыш иптәшемә рәхмәтләр укуга күчер идем. Тәкъдиремә шулай язылган өчен, үз әти-әниемә дөньяга китергән өчен, синең әти-әниеңә тудырганнары өчен, сине чын ират итеп тәрбияли алганнары өчен рәхмәт әйтәм. Ышанып, синең күңелеңә, җылы йөрәгеңә сыендым. Бәхетем дәрьясында кишеп, синең киң җилкәләрең артында бар җил давылдан ышыкланган итеп тойдым. Балалар үстергәндәме, өебезне булдыргандамы, төрле эштә дә сине бер генә дә миңа авырлык китермәскә тырыштым. Яратуың миңа яшәргә көч истәде. Шуңа да бүген инде без парак кошлар булып, бала-оныклар бәхетенә куанып, шатланып яшибез. Хәзер килгән авырлыкларны да без җиңеп чыга алачакбыз. Чөнки без бер-беребез янәшәсендә, без бер-беребезне яратып яшибез. Шуннан да кадерлерәк нәрсә барсың? Мең рәхмәт бар булуыңа, мине яратып, яраттырып яшәгәнеңә. Тигез гомер итик, алда да кадерлем. Әйтер сүзем сезгә бик күп иде. Фикерләрем шак-шак шуала. Шулай инде гомер уртасында кыюлык та кайшап югала. Икеләтә бәйрәм каршылыймын. Шушы көндә бәхет кичерәм.
Ихлас күңелемнән барчагызга якыннарым рәхмәт җиткерәм. Мин бәхетле, гаиләм тулы, сөйгән ярым һәр чак янымда. Бала-оныкларым, туганнарым күңел түрә тирән җанымда. Иртә белән күзем ачам да мин, шөкер димен шушы тормышка. Сезнең янәшәмдә булулары дәртем арта татлы сулышта. Яши әле шулай бергә-бергә, терәк булып барыр юлымда. Һәр кешенең олы бәхеткәе була бит үзенең кулында. Төгәллием шушы сүзләремне, мин бәхетле диеп яңадан. Бәйрәмемдә бары берне сорыйм, сезгә диеп саулык Алладан. Якыннарым, туганнарым, сөйгән ярым, әни, дусларым, бала-оныкларым, барыгызга да рәхмәт әйтеп, алдагы җырны да тик сезгә генә багышлыйм. Һәр вакыт бәхетле һәм саулыклы булыгыз. Алкы-салкы яшәү түгел, килә таулар үрен яулыйсы, салган эзләреңнең җимешләрен еллар үткәч санап барлыйсы. Уза гомер кыскара, уза яши устарабыз, ләкин чәчләр агара. Моңгай сырлана, яшьлекләргә кайтып булмый яңадан. Уза гомер кыскара, уза яши устарабыз, ләкин чәчләр агара. Моңгай сырлана, гомерләрне үтеп булмый яңадан. Үткәннәре үкенечсез, гомерләрне зая гизмәдек. Шуңадырла язмыш язганларга бәхет шатлык белән түләде. Уза гомер кыскара, уза яши устарабыз, ләкин чәчләр агара. Моңгай сырлана, гомерләрне үтеп булмый яңадан. Эшлисе эшләр сансыз әле, йөрәк кенә көчендә булсын. Без өлгерә торыйк, изгелекләр кылыйк, елларның шәбе алда торсын. Уза гомер кыскара, уза яши устарабыз, ләкин чәчләр агара. Моңгай сырлана, гомерләрне үтеп булмый яңадан. Уза гомер кыскара, уза яши устарабыз, ләкин чәчләр агара. Моңгай сырлана, яшьлекләргә кайтып булмый яңадан. Уза гомер кыскара, уза яши устарабыз, ләкин чәчләр агара. Моңгай сырлана, гомерләрне үтеп булмый яңадан. Яшьлекләргә кайтып булмый яңадан. Şükür Xuday, bağın bizini bir bak. Şu günlere
jittirdin Müslüm insanların köngüline İzgeliklerine indirdin Yana yıllar, yana yollar Uta ömür ağım suday Yerdeminen, şefkatinen Taşlama bizi Xuday